Район мәдәният йорты сәхнәсендә Түбән Кама шәһәренең Мунча ташы сатира һәм юмор театры Мунча морҗасы дип аталган тамаша күрсәтте. Тамашачылар сорауы буенча ул 2 көн куелды һәм зур аншлаг белән үтте. Бу хакта хәбәр итүбез юкка түгел. Чөнки Мунча ташында уйнаучы артистларның берсе безнең якташыбыз, сатира һәм юмор остасы Рөстәм Хәсәнов. Талантлы, сәхнә өчен генә яратылган егет хакында җитәкчеләреннән, бер Казанда кайнаган хезмәттәшләреннән тик җылы сүзләр генә ишеттек. Рөстәм Хәсәнов турында инде тамашачы иң беренче үз сүзен әйтте. Ул сәхнәгә килеп чыгуга, аның кыяфәте, аның таланты сразу ачылып китте һәм артист буларак аны тамашачы яратты. Һәм инде ул бик алдан туганнан бирле үзен әзерләгән кешегә ошап тора. Бик аккуратный, килүгә ул бөтен әйберсен әзерләп куя. Аның бөтен әйбере әзер. Текстны досконально өйрәнеп бетмичә чыкмый ул. Үзе менә импровизировать итеп өсти дә ул аны. Бик талантлы җегет, бик талантлы җегет. Безнең театрны бер баш үстерде дип әйтсәк тә була, аны таныйлар. Ул килеп чыга сразу кул чабалар. Нәрсә дип әйтим, менә шаккаткыч бер типаж дидек инде без аны. Кайлардан безгә Аллаһ Таала тарафыннан килеп кергән дибез инде без аны. Беренчедән аның бер әрсезлеге бар. Үз өстендә эшли белә ул. Үз өстендә эшли белгән кеше бер вакытта да югалмый, чөнки ул кемнән дә булса нәрсә булса көтеп тормый. Күпчелек гомерен әнисе белән үткәргән, яшьтән әтисез калган бит инде. Шуңа күрә ниндидер бер аның үзендә тормышлыкта тырышлык бар. Шуңа күрә менә бу тасвирларын ул сәхнәдә и безнең арада күбрәк күрсәтергә тырыша. Рөстәм Хәсәновның Мунча ташына килеп эләгү тарихы бик гади. Уфа дәүләт аграр университетын тәмамлаганнан соң ул туган ягында хезмәт юлын башлый. Бераз эшләгәч, Түбән Кама шәһәренә китеп, шәхси эшкуарлыкка тотына. Һәм шунда Мунча ташына юллана да. Театрның репетициясе бары 3 көн анда утырдым. Шуннан инде алар мине карап, анализировать итеп, үзләренә алып, булай бик якын иттеләр инде беренче көннәрдән. Шуннан кирип киттем дә инде, үземә дә ул команда белән эшләргә һаман да ошый. Ничектер яңалыклар табабыз, елда тырышабыз. Безнең белән инде ул хәзер 6-нче ел сезон. Һәрбер җылдан нәрсә дә булса, үз ягыннан нинди дә булса таланты ачыла. Шуңа күрә без бит инде мәңгелек түгел, артистлар. Кайчан да булса бу сәхнәләрне ташлап китәсе бар. Менә сөенеп бит алмыйм, шушындый Рөстәм кебек егетләргә калдырып китәбез икән. Алла бирсә дип. Артист халкы арасында кушаматсыз кеше юктыр ул. Без аңа кушкан ягында Толстой дип. Рөстәм Толстой. Анасын шахмат дигән бер әйбер мин аңа ясап биргән шахматчы булып чыкты инде ул. Шунда аңа инде ябыклыгын күргәч, кекрәгән күргәч, шыра, шыбык, шыбыркы бик күп инде унтырлар. Аның ябыклыгына карап әйтәләр инде. Булай карасаң ул бик ябык кеше дә түгел. Менә ул үзен шулай куя белә, узун ул ябык итеп күрсәтә белә. Менә ул аның шундый талант дип әйтергә була инде. Толстой дигән кушаматка инде күнегеп беттем инде. Минем телефонда да Толстой дип язып куялар. Теге артык таза булмаганга безнең коллектив арасында иң Толстой булып мин булып чыктым инде. Шуңа шу кушаматны куштылар да мин аның белән хәзер теге ризабын инде. Иң яраткан роль дип төгәл генә теге бер генә роль дип әйтә алмыйм. Мин яратам менә үзем күргән, үзем аша үткәргән образны тудырырга. Мәсәлән, алык охранникны, мин үзем теге йорт буенча документлар белән үзем йөрдем, хатын бала белән булгач инде. Бик күп инстанциялар аша үтәргә туры килде. Шунда чиратта утырасың, карап торасың, теге күзәтеп утырасың, ничек йөрим икән, ничек. Менә шуларны күреп, үзең аша үткәргәч, аны сәхнәдә дә тудырырга җиңел. Менә теге руководитель биргән, менә шуны уйныйсың дигән рольләрне ничектер теге эзләнергә кирәк, башта ничектер табырга кирәк. Беренче концертларда бик килеп тә чыкмый әле ул. Кайбер рольләр ничектер җиңел генә туа. Аны уйнарга да рәхәт, халык та әйбәт принимать итә. Киттем сәхнәгә.
Ota bir şiirli tünü boyu bir duptira bıkıldap çıktı. Mine bulay bak. Neydi şiir mi eken amanda? Шәхси тормышка килгәндә, Аллага шөкер, өйләндем. Малайыбыз туды. Габдел Самат исеме куштык. Кыскача гына Самат дип йөртәбез. Ул үзе дә бер артист. Теге көтүче туа диләр бит инде. Малай да шул ук Фирдүс Тямаев җырларына һаман теге артистлык ягы тартадыр инде. Тыпыр-тыпыр биергә тырыша, кешеләр белән көлеп теге аралашырга. Ике кеше булса, ул уже артистланырга тырыша. Алар алдында кыйланып, кашларын сикертеп, биеп. Менә аны сәхнәдә күрәсегез киләмесең? Сәхнәдә күрәсе киләме дип ничек әйтим икән? Бу сорау бик маңа җавап табарга җиңел түгел. Мин үзем бит артистлыкка укымадым. Әгәр дә менә мин аның яшь чагында ук кайсы якка тартылуын сизеп, аңлап, шул направление белән аны тәрбияләп, күбрәк шушы нидә эшләргә ярдәм итеп булышсам, үз юлын тапса, мин шуңарда канәгать булыр идем. Ул теләрме, врач булырга, милиционермы, артист булыргамы, теге үзе сайласын дип уйлыйм. Хатын китте, анасы калды. Бу ничек дип әйтергә инде? Повезло! Ярай яшәгез. Минем сезгә фикерем юк, әнә сез үй җыештырасыз, ашарга пешергәләштерәсез. Сез минем ассистент кенә, клиентлар кабул итәсез. Яшәгез. Минем сезгә ярар. Мин берәр алмадым. Ник кирәк минем фатирымда сезнең малаегыз? Ник кирәк ул миңа монда? Кияү, улыма авыр сүз әйтмә инде, яме. Без сүз әйтмим. Әнә барсы заводка, эшләсен, әзрәк акча алып кайтыр. Алайса минекен аша бетереп бара. Юк, кирәкми. Бернинди заводка да эшкә урнаштырмыйм. Кирәкми. Әллә нинди алама компаниялар бар хәзер. Аллам сакласын. Ана кругом наркоманнар, террористлар кирәкми. Ул янымда, тыныч җанымда. Алла бирсә, шушы сәхнәне ташламаска иде инде. Киләчәктә шушы коллектив белән исән-сау гына шулай эшләргә. Киләчәктә дә очрашырга ясың, хөрмәтле тамашачылар. Без сезне бик хөрмәт итәбез. Особенно Рөстәм туган ягы булгач, үзебезчә бик теләп киләбез. Аңа ниндидер стимул булсын өчен дә киләбез инде. Менә әле бер генә сеанс дип килгән, ике сеанс куеп китәбез, Алла бирсә. Сез булганда гына безнең театр яши, чөнки без бер кайдан да ярдәм алмыйбыз. Сез киләсез икән, безнең театр яши. Шуңа күрә без сезне көтеп калабыз. Киләсе очрашуга кадәр. Рөстәмнең туган йортында һәр вакыттагыча күңелле, ығы-зығы. Динә ханым балалары кайтуга бәлешен дә өлгертә, тәмле итеп биленен дә пешереп куя. Мин аларны атна сайын көтәм. Көндә звонит итеп телефоннан хәлемне белеп торалар. Менә әле кайтабыз дип бүген иртән шалтыраткач, мин инде иртүк тордым, нәрсә эшләргә белмим. Бүген миңа зур бәйрәм. Өемне дә җыештырырга тырышам. Мунчама суда ташып куйдым. Мунча ягарга да кирәк, оныгым кайта чөнки. Бәлешемне дә тыктым, менә пешемдә пешә. Тәйкмәгемне дә ездем. Ой, Рөстәм звонит. Алло? Ай, привет, улым, сәлам. Уже кайтып киләсез. Кая җиттегез әле? Башкирияга? Башкирияга кирдегез. Яркәйгә җитеп киләсез. Ой, рәхмәт улым, ярар. Көтәм. Бәлешем дә пеште, менә тәйкмәк пешерәм сез кайтуга. Рәзифә кәйем. Көндә җилләр ташлады сине. Әй, рәхмәт. Бик вакытлыша килдең әле, Рәзифә кәйем. Әйдә. Әйе, тәмле эшләр. Балаларым кайта. Яшьләр бәлеш пешүгә кайтып җитәр. Ә без шул арада әңгәмә корып алыйк. Динә ханымның әнисе Халидә әбекәй бу йортта иң кадерле кеше. 10нчы дистәне ваклаган агыйнәй якыннары өчен җан атып яши. Алар турында ул сәгатьләр буе сөйли ала. Дине үскәндә ул бик тыныч бала булды. Әтәйнең мандарины бар я.
Шул мандалинны, ана шул мандалинны сертеп нитеп үрәндем. Урамга капкаты буны апсыгадыр иде. Ile tığının qağa üzü kübükler cıyla, şunda biyiler, koysa biyi, koysa zırlı şulay üstte. Şoğuyu neyi, zırga da bir eybeti, şıйғыр tülerge de bir eybeti, ukırga da eybet buldu. Сәләтле кызыкай сәнгать юлына мәктәп йылларыннан ук кирип китә. Элек битинде biz оқыған заманнарда бик мәктәптә шушы сәнгатькә игътибар зурые. Жыр дәресләре керәдерие, шуннан хор, бүтін мәктәп жырлыйдырые, хор итеп басып, школа поет деген нәрсә бар иде. Шушыларны жырлыйдыры, концерт қоядыры, һәр бер класс, шушы концертларга әзерләнү. Шуннан соң безнең мәктәптә бик Бәләбәй пит училищесын биткән башлангыч классларны укытырга бик талантлы укытучылар, яшьләр килделәр. Шулар бик күп кружоклар апаралар, мандалина кружоклары, бию кружоклары. Без кайтып кермәйдерик. Дәрестән кайтадырык та, өйгә кайтып шул ашыйдырык та, яңадан мәктәпкә барып, кичкә хәтле шушы кружокларда йөреп, бию өйрәнеп, мандалиналарда уйнап, концертлар әзерләп, КВНнар бик безнең заманда теге популяры шушыларны уйнап, класслар белән ярышып, шым күңелдән шушылар йөридер инде. Ул елларны безнең үрнәк мәктәбе смотрлар районга киләдер бит инде, трактор чаналарына утырып кыш көннәрендә безне әйнәйләр теге чана шәлләрне төреп җибәрәләр. Шул безгә зур бер вакыйга булып, истәлек булып калган инде. Менә шушында килеп уйнаулар, шушы смотрларда катнашулар безгә әллә нәрсә кебек иде ул. Анда барсын да алмыйлар бит әле. Менә шушылай иттереп шул мәктәп елларыннан ук сәнгатькә миндә ниндидер ярату хисе, сәнгатьне ярату шул заманнан ук булгандыр инде. Аннан татар теле дәресен бик яратадыр, сәнгать итеп укырга яратадыр, шигырьләр. Мин әлдә шигырьләр яратам күбрәк. Чим теге китаплар, романнар укыганчы мин 4 еллык шигырь укып та үземә әллә күпме менә күңелемә бер төрле рәхәтлек алам. Мәктәпне тамамлаганнан соң Стәрлетамак мәдәни агарту училищесының театр бүлегендә укый. 1 ел Кушнаренко халык театрында эшләй. Яшьлек язында Үрнәк авылының Рәдиф исемле чая егете белән гаилә учагын кабызып җибәрәләр. Беренче улыбыз тугачтын, шушы Чакмагышка килдек. Иптәшемне шушы эчке эшләр бүлегенә тикшерүче итеп, следователь итеп эшкә алдылар да, шулай итеп менә без 74-нче елдан бирле Чакмагышта яшибез хәзер 40 ел. 1982 елда Динә Сирай кызы район мәдәният бүлегенә инспектор итеп эшкә алына. Гаилә архивында сакланган бүләк, почет грамоталары аның 38 елдан артык мәдәният тармагына салган лаеклы өлеше, фидакарь хезмәте турында сөйли. Менә шушлай эшләнелде инде, эшне яратканга эшләнгәнмендер димен инде. Менә Илсөярләр, Гөлфирәләр, Фәниләләр белән без Тәвисләр, Хатифләр гел бер Казанда кайнадык инде. Гел бер Казанда кайнадык, нәрсә генә булса да. Көндүздә эшне эшлибез, кичтән бит инде мероприятиялар үткәрергә кирәк. Төне буе сценарийлар язып, шушы сценарийларны үзебез төннәр буе турып язып, икенче көнне шуны сәхнәдә уйнарга кирәк. Төрле вакытлар булды инде. Анда синең күлмәгең бармы, киеп кайырга, чәчең таралганмы, настроениең бармы, ширләмисеңме, аларны карап тору булмады. Шуңа күрә яратып эшләдек, яратып. Әлдә яратам эшемне. Тормыш булгач, шартлатып сындырырдай авырлыклары да булмый тормый шул. Авырлыклар килмәй булмады инде, авыр кайгыларның бик авыры килде. Менә 43 яшьтә калдым бит инде. Тормыш иптәшем теге тап-таза имәндәй нык өйдән менә дигән чыгып киткән кешенең гәүдәсен кайтарып салдылар. 3 бала белән турып калдым. Бу инде сынаудырмы, нәрсәдер, бу шартлатып сындырды инде. Сынау монда бу вакытны мине шартлатып сындырды дип әйтер идем. Чөнки 3 бала, берсе дә әле теге үз тормышын курмаган, берсе дә профессияда алмаган. Менә шушы бәләкәй улым Рөстәм бары 3-нче классны биткән, 4-нче генә класска күчкән. Октябрь айы булды бит инде, бу 9 гына яше тулган. Ул укырга да иртә керде, 6 яшьтән керде ул. Шуннан кызым 11-нче классны гына биткән иде. Улы улым инде Альберт юридик институтының 1-нче курсын гына биткән иде. Менә шушылар белән
Тордым да калдым инде шушы йортта, шушы өйдә. Авырлыклар күп булды инде, күп булды. Шушы балалар булу, дусларым күп булу ярдәм итте, туганнарым. Шуннан инде авылда әнием. Әле Аллага шөкер, исән сау, үзе йөрий, кайтып кирсәң тәмле чәен ашын әзерлей, чыгып юлга озатып кала, исән сау йөре дип дугаларын укып. Ул вакытта иптәшем үлгәндә әнием дә яшәрәк инде. Ул миңа бик зур терәк булды инде. Киңәшчем дә, дусым да, сердәшем дә, эшем пошса, шулай аңа кайтып китә торган идем. Шулай итеп, ул миңа нык ярдәмче, нык терәк булды шул вакытларны. Ходай Тәгалә әле дә аның гомерен минем өчен бирә торгандыр димен. Бик күп операциялар ясаттым. Ул һәр вакыт минем янымда булды. Ул балаларын бәзеп тормады. Гел минем кырымда булды. Гел мине карады. Әгәр дә ул булмаса, мин белмим. Бу яшемә итмәгән булыр идем. Рәхмәт булам. Рәзифә Гали кызы белән дуслыклары бала чактан килә. Шатлык борчуларын бүлешеп, уртаклашып яшәүче әхирәт алар. Гадәттә бит менә әз генә эшең пошса да, шатлыгың булса да, борчуың булса да киләсең бит инде, дусыңа киләсең, кая барасың. Һәм менә шул чакларда бик рәхәт ул. Аның янында сагышланып утырып булмай, ул шул хәтле менә уңай энергиялы кеше. Шундыйлар күп булсын әйдимен. Тормыш теге җырсыз, моңсыз булса, тормыш гел карадан гына торса, тормыш гел моңсулардан гына торса, бик күңелсез булыр иде. Менә шушы динә күп кешеләр кирәк тормышка, һәм җыр, моң кирәк, яктылык кирәк, бәхет кирәк. Сәхнә стасы җырчы ханымга Ходай Тәгалә тагын бер сәләт биргән. Илһам килгәндә туган уйларын ул ак кәгазьгә төшерә. Ниедер күңел менә шундый сагышлырак шигырьләр килеп чыга шул. Күзләремә кирип барам, җәйләрем үтеп бара. Каеннарым яфрак куя, күңелем тулы яра. Ни хәл итим? Язмышлардан юк диләр бит узмышлар. Калган гомерләремдә килмәсен дим сагышлар. Балаларым, җимешләрем, тоям хәзер тәмнәрен. Оныкларым үсеп килә, тормышымның ямнәре. Рәхмәтлемен язмышыма, зарланмыйм тормышымнан. Сабырлык һәм сәламәтлек сорыймын Ходаемнан. Ялгызлыкны бер кемгә дә теләми күңелләрем. Тик шулай да ялгызларның үзмәгез бәгырьләрен. Үзмәгез бәгырьләрен. Мәдәният йортын теге ташлаганым юк. Онда да онытмыйлар, чакыралар. Без бит инде ветераннар хәзер хәтсез спектакльләргә уйнайм бит инде, менә халык күрә торгандыр. Хатифкә рәхмәтлемен, Тәвискә рәхмәтлемен. Бик күп кенә спектакльләрдә уйнарга туры килде. Шуннан халык инструментлар ансамбле, халык исемен алды бит инде районның. Менә онда мандолинада уйныйм. Репетицияларга йөрибез, шундагы кешеләр белән теге дуслашып биттек, күңелле яшибез, аралашабыз, сөйләшәбез. Безгә инде хәзер нәрсә? Безгә шул күбрәк аралашу кирәк. Тормыш мәшәкатьләрен онытып, теге кайгы сагышларны басар өчен аралашу күбрәк кирәк, дуслар күбрәк кирәк. Бүген Динә ханым иң бәхетле ана, иң бәхетле нәнәй булып, шатлыклы мәшәкатьләргә күмелеп яши. Балаларым бергә җыелганда, сабантуй була да куя дип, юкка гына шаяртмый ул. Без хәзер бергә җыелсак, әниемне алып килсәк, без 13 булабыз. Минем хәзер 3 балам, үземнеке бит инде, шуннан 2 килен, кияү, 5 онук. Менә шулай итеп без 13 кеше булабыз. Өйдә монда безнең сабантуй була. Киленнәрем дә бик әйбәт, бер киленем иске калмаштан, бик тәртипле, акыллы гаиләдән. Рөстәмнең инде килене без, Айгөл без Тәтешле районыннан ераграк булды. Чыгышы барыбер Ташкалмаш, Кудагый булган кешенең әтисе Ташкалмашныкы. Рөстәм аның төпчеге,
Улының Ходай тарафынан бирелгән талантын саклап, сәнгать серләрен ачып, күңеле тарткан эш башкаруына сөенеп бетәлми. Менә укыган елларында теге укучылары җыелып бит инде теге төркем булып чыгалар. Иң беренче Рөстәм. Рөстәм, син бармасаң, без бармыйбыз. Син булмасаң, безгә кызык түгел. Шушылай итеп, шушындый кызыклыгы, шаянлыгы бар инде аның бәләкәйдән үк. Өйгә кунак килсә, теге кешеләр килсәләр, ул шулар киткәч, обязательно шундагы бер кеше булып теге пародировать итеп безне көлдерәдер инде. Я исерек була ул, я берәр әби булып килеп керә. Скрытый, яшерен талант булгандыр. Мен Ходайдан бирелгән талант булгандыр. Ул укымады бит аның өчен. Коннан да бәлки килә торгандыр, теге әтисе дә бик сәнгатьне ярата торган иде, театрларда бик оста уйнады, бии иде, матур сөйли иде, җырлый иде. Аның да йогынты сыныктыр. Хәзер инде үзе дә бу изгә төште, сәнгать серен аңлый башлады, аны аңлап бетереп булмый билгеле. Гомер буе изләнергә кирәк. Иҗат кешесе ул бер вакыт ул төнне дә уйлый, көндез дә уйлый, ниндидер эш эшләгәндә дә уйлый, ул баштан чыга торган эш түгел ул. Тагын бик тә бер матур сыйфаты бар Рөстәмнең. Ул ничек шул хәтле эшкә остадыр ул. Менә шушы өйдәге бик күп әйберләрне, җиһазларны үзе җыя бит ул. Үзе менә алып кайтканны да кора белмәгән ир-егетләр бар. Моны сабый гына чактан үзе эшләп, бөтен нәрсәләрне эшләп, балкытып куя торган, бөтен ремонт эшләре менә профессионаллардан да уздырып инде. Шундый бала ул. Һәм бик итәгатьле, аларның менә үзара мөнәсәбәтен мин куярым, тәүфиксез, тыйнаксыз балалар күрсен, ничек әни белән, ничек нәнәгә карата хөрмәт, ничек туганнар белән абыем гына дип эндәшә бит инде, апам гына дип эндәшә бит инде. Нәнәсен инде ул күтәреп кенә йөртә инде. Менә шундый бала ул. Ул төрле эшләрдә эшләп карады. Күңеле ятмагач, ошамый, алган акчасы да ошамый, аңа ничектер. Менә бу эш ошый инде, ошый. Үзенә ошагач, миңа да ошый. Теге үзем гомер буе шундан иткәч инде, аның уңышларына сөенәм, билгеле сөенәм. Урамга чыксаң да, теге кешеләр бит инде беләләр. Менә синең улыңны, бүген телевизордан карадык әле, компьютердан карадык әле, тегеләй иттек, булай иттек, бигрәк уста уйнай, горурланабыз дип шушылай итеп әйтәләр. Рәхәт инде, приятно. Миңа кайталар. Балалар үсә, әйбәт. 4 яшьлек, 5 яшьлек нитәләр не кырылган, сабылдык, чашау кырылган, пәрдә ясыйлар да, артына керәләр дә. Шунда репетиция ясыйлар да, монда чыгып, залга чыгып, концерт куялар безгә. Лия бик матур җырлый, Динәнең кызы. Альберт шигырь сөйләй, Рөстәм бии. Иң яраткан оногым ул минем. Нык яраткан оногым. Барсын да яратам. Менә балаларын да барсын да яратам. Но только Рөстәмне ишүдән нык яратам, элдән нык яратам мин аны, üzülеп яратам. Сагынам мин аны. Кешеләремә керә. Семьясы матур булсын, тату булсын, тигез яшәсеннәр, бер үк. Кайгы хәсрәт күрмәсеннәр. Бәбәйләр үстереп, балаларның игелеген күреп, картайган көннәрендә шул балаларның игелекләре белән яшәсеннәр, менә минем кебек. Минем кебек йөзгә йетсеннәр. Ой, минем улым, дөн-дөн дип кайткан минем улым. Менә нәни? Нәни, привет. Әни минем өчен ул әти дә булды, әни дә булды. Шуңа бик күп нәрсәләрне үттек бергә. Мин әнигә гомер буе бик нык рәхмәтлемен. Менә алдагы елларда да Алла берсә шушы балалар белән дә әнине онытмыйча, шушы нигезләргә үзебез туган, үзебезнең туган җиргә Алла берсә йөрүгә өсен. Юл йөрүдән без мәңге туктамасбыз, арымасбыз инде, безнең эшебез шундыйрак. Менә Айгөл белән бергә шушы йортларны тагын да ямьләндерергә, шатландырырга, кайтырга өсен дип. Әни дә исән сау булсын, менә Аллага шөкер әле. Нәнәебез дә исән сау. Алар безгә бик нык кирәк. Если муж обращается с женой как с принцессой, значит его воспитала королева, диләр.
Менә шушы сүзләр бу гаиләгә бик нык туры килә. Мин үземнең каенынамны, әни дип йөртәм мин аны бик хөрмәт итәм. Шул ешрак кайтырга тырышабыз инде бездән кулдан килгәнне гел ярдәм итәргә тырышабыз аның өчен. Ул үзе дә безнең өчен үлә язып тора. Кайткан сайын, киткән сайын гел ачык күз белән каршы ала, ачык күз белән озатып кала. Киләчәккә матур һәм якты хыяллар белән яши Хәсәновлар. Рөстәм белән яшәү бик күңелледер инде сиңа дип әйтәләр. Не, күңелле инде. Күңелле килеп карадың. Йортыбызны төзеп бетерергә әлегә Аллага шөкер торга урыныбыз бар. Бәбиләр алып кайтырга тагын Самат белән генә шикләнмәскә. Исән мин туганнар белән шулай дус тату яшәргә, әти-әниләрне хөрмәт итеп, тазалыкта, исәнлектә яшәргә. Менә минем бер фотографияның артына әти үзенең теләкләрен язып калдырган. Анда әти миңа язган: "Улым, тырыш, укы, зур кеше бул" дигән. Менә тырышлык белән Алла берсә бергә шушы өметләрен акларга тырышырмын һәм шушы өметләрне аклай алсам, мин бәхетле булырмын дип уйлыйм. Изге балалар күктән төшмиләр, ә гаиләдә җитешәләр дигән бөек мәгърифәтче Ризаетдин Фәхретдин. Бар гомерен сәнгатькә багышлаган Динә ханымның алмашчысы, нур өстенә нур булган улы Рөстәме бар. Һәр вакыт шулай эше белән кешеләргә куаныш кына китереп яшәсен ул, илһам канатлары талмасын.